Менә июль дә бетеп килә, бүген 28 июль. Мин Гәбдүк авылында. Хәзер Зуяковага кузгалам. Менә шушы ташлы юл буйлап мин Зуяковага китеп барам. Еракта Зуяк авылы күренә. Бу Ингер елгасы. Менә бу Зуяк авылы. Хәзер минем юл тауга китә. Кешеләр печән әзерләй. Менә инде зур юлга да чыктым. 20 километрдан артык үттем. Хәзер Зилмирдәк тауына менәм. Көн эссе бүген. Яңгыр була дигәннәре. Яңгыр сизелмәй, кичкәрәк булыр ахыры. Менә шул урыннан Зилмирдәк тауыннан юл аска китә. Сагат 4 мин Ингергә килеп җиттем. Менә килеп җиттем. Станция.